Исәнмесез минем нәни дусларым. Мин Гөлфия апа, сезне тәмле тел дәресләрендә кайнар сәламлим. Һәм сөйләмебезне затлы, татлы, матур итәргә чакырам. Әйдәгез әле, туган телебездә тәмле итеп сөйләшик. Бүген без иң якын кешеләребезне сәламләрбез һәм аларга имин көннәр теләрбез. Әти, әни, әби яки дәвәни, бабай яки дәвәти иң якын, кадерле кешеләребез. Апа, абый, эне, сеңел иң якын кардәшләребез. Аларны яратып, якын итеп без әнием, әтием, әбием, бабам, энем, сеңелем дип дәшәбез. Әле бик матур, кадерле дигән сүз бар. Кадерле әнием, кадерле әбием, кадерле бабам дип әйтәбез. Бу вакытта әлеге кешеләрне без күңелебезгә тагы да якын икәнен белдерәбез. Сеңлем минем, энем минем дияргә дә мөмкин. Күбегез туган апа, туган абый, җизни, алма апа, чәчәк апа дип тә дәшәсездер. Әнием, апам дип назлап дәшик. Ә хәзер сәламләшик. Сәлам әни, сәлам әби, хәерле көн энем, хәерле кич туган апа. Хәлләрегез ничек? Яки хәлегез ничек? Хәерле көн телим сиңа. Ә хәзер дусларны сәламлик. Сәлам дустым, сәлам Зифа, сәлам Каюм, сәлам Әминә, хәлләрегез ничек? Хәерле көннәр телим. Ә хәзер койрыклы дусларыбызны сәламлик. Нихәл Акбай? Сәлам Миңбикә, нихәл Бакбай, нихәл Алмачуар. Ә иң татлы сүз рәхмәт сүзе. Рәхмәт дустым, син минем белән барлык сүзләрне дә кабатлап, өйрәнеп барасың, булдырасың. Ә хәзер матур итеп саубуллашуга күчик. Күрешкәнгә кадәр, киләсе очрашуларга хәтле. Исән сау, хуш, сау бул, күрешербез. Ә инде юлга җыенган кешегә хәерле юл, хәерле сәфәр дип әйтәләр. Хәерле юл дустым, синең туган тел дигән матур дөньяга сәфәрең башлана. Хәерле сәгатьтә. Телең тәмле булса, тормышың ямьле була.